Әлбәттә, инде менә шушы дәрәҗәле бәйгедә катнашып җиңүемә мин бик шатмын. Әлеге бәйгегә мине әнием әзерләде. Һәм әлбәттә, минемчә, минем җиңүем ул шулай ук Шаян ТВның да зур җиңүе. Анда текстлар ятлап, Шаян ТВдагы булган съемкаларга әзерләнеп, мин татар телен тагын да яхшырак белә башладым. Заявканы октябрьдә җибәргән идек, инде әлеге бәйгедә гала-концертка эләгүем турында безгә әле мартта гына әйткәннәр иде. Мин бик түземсезлек белән көттем. Миңа чыннан да ул озак тоелды, ләкин инде мин бик шат. Беренче урын ул чыннан да бик дәрәҗәле һәм мин бик бәхетле, бик шат идем. Беренчедән инде әлбәттә татар телен камил белүем белән, икенчедән шигырьне аңлап сөйләвем белән, өченчедән инде шигырьне сөйләгәндә мин туп-тулы образга кердем, шигырьне аңлап сөйләдем. Мин Рифат Салахның «Татар иле» дигән шигырен укыдым. Әлеге шигырь миңа бик ошады үзенең эчтәлеге белән. Ул татар иленең киләчәге, үткәне турында. Шуңа күрә бу шигырьне минем бүген сезгә дә укып китәсем килә. Рифат Салах, «Татар иле». Син шатлык та безнең, син әрнү дә. Сиңа тулды бүген бер гасыр. Татарларның бәхете дә булдың, сагышы да булдың, ТССР. Күпме татар синнән читтә калды. Чит итмәдең, ләкин берсен дә. Колаш җитмәс иркен татар иле. Бу гүзәллек балкый бер синдә. Син үсәрсең, син ныгырсың әле. Гасырларның ватып чикләрен. Алтын Урда, Казан, Болгар иле. Алары да синең үткәнең. Син дөньяның иң мәхәббәт җире. Син алышта батыр арыслан. Алда биек мең еллыклар көтсен. Мәңге яшә гүзәл Татарстан. Әлбәттә, инде Көмеш кыңгырау газетасы белән бергә эшләвемә мин бик шатмын. Әлеге гәҗиттә бик күп кызыклы мәгълүмат. Шуңа күрә барлык тамашачыларны, үземнең яшьтәшләремне әлеге гәҗитне укырга чакырам. Чөнки чыннан да алар бик зур эш башкаралар. Шуңа күрә Көмеш кыңгырау газетасына мин бик рәхмәтле.